Алдагы кытлау хатында без матур милләттәшебез Николаевка районы Сайман авылында гомер кичерүче Ибрагимова Рушания Абдулкадировнаны кытлап китәрбез. Бүген аңа 56 яшь тула. Матур гомер бәйрәме белән тормыш иптәше Ханбел Харисович, балалары Гүзәлия, Рәис, Руслан һәм Регина гаиләләре белән кытлыйлар. Хатын-кыз иренең дәвамы. Ир атның бөтен тормышы нинди булуы хатыннан бәйле. Язмышыма сине миңа бүләк иткәне өчен мин мең рәхмәтле. Фәрештә кебек матур, назлы, акыллы, күңелле, ярдәм итә белүче һәм зирәк киңәш бирә белүче кешем син минем. Синең белән безнең йортта җылы һәм рәхәт. Кадерлем, тагын да күп еллар шундый булып калуыңны телим. Яраткан әниебез, менә инде кабат туган көнең җитте. Син әле яшь, әмма инде байтак тәҗрибә туплаган хатын. Рәхмәт сиңа әниебез, әбекәебез, төн йокыларыңны йокламыйча, безне иркәләп үстерүеңә, олы тормышка басарга ярдәм итүеңә, күзләреңдәге бәхет ышкыннарын саклап кал. Ходай сиңа озын гомер бирсен. Син безне гаиләбезнең төп җылылык чыганагы. Һәр иртән синең кояшлы булсын. Нык сәламәтлек һәм иминлек, хыялланырга һәм үз хыялларын тормышка ашырырга көч һәм теләк телибез. Син безнең бик сабыр һәм көчле шәхес. Бер кайчан да тормыштан уфтанмыйсың. Бу изге эшләрең өчен меңләгән саваплар сиңа насыйп булсын. Әниемнең туган көне алтын төсенә чумган. Димәк, бүген аңа бары бик әз әле яшь тулган. Син яшь әле, бик матур да, бик кадерле кешебез. Бәйрәмең белән котларга матур сүзләр эзлибез. Тик сиңа тиң сүзләрне без таба алмыйча интектек. Чөнки синнән гүзәлрәк берни дөньяда юк дидек. Барысы өчен рәхмәт сиңа. Яраткан фәрештәбез, туган көнең белән котлап башыбызны иябез. Иң мөһим теләгебез ул бетмәс, төкәнмәс саулык. Саулык ул матур тормышта иң олы булган байлык. Кадерле Рушания Абдулкадировна, якыннарыгызның бар теләкләре дә тормышка ашсын. Гомерегез матур, бәйрәмегез күңелле үтсен. Алдагы җыр сезнең өчен яңгырый. Сиңа авыр чакларда күңелеңә шатлык тулсын, бәхетле якыннардан чын дусларың терәк булсын. Сиңа авыр чакларда şatılık tulsun, bәхетле yakınlardan çen dostlarını terek bulsun. Сиңа авыр çaklarda күңелеңә şatılık tulsun, bәхетле yakınlardan çen dostlarını terek bulsun. Сиңа авыр çaklarda
Çın dostlarını terek olsun Sina avır çaklarda Güneleye şatılık dolsun Bəxtdirme yakınlardan Çın dostlarını terek olsun Sina avır çaklarda Elden çıkma matur tilekler Şartlıkta kaydıda bu ikimiz birge Ayırmasın yazmış bizine gömerge Güneliğe şartlık dolsun bəxtdirli yakınlardan Çın dostlarını direk olsun Sina avır çaklarda Güneliğe şartlık dolsun Bəxtdirli yakınlardan Çın dostlarını direk olsun Sina avır çaklarda Güneliğe şartlık dolsun Bəxtdirli yakınlardan Çın dostlarını direk olsun Sina avır çaklarda Güneliğe şartlık dolsun Bəxtdirli yakınlardan Çın dostlarını direk olsun Sina avır çaklarda